27 апрелде илдә Россия парламентаризмы көнен билгеләп үттеләр. Шуңа багышланган чаралар һәм парламентның башка хәбәрләре турында тулырак Алия Галиуллин таныштыра. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургта закон чыгаручылар советы утырышында катнашты. Башта президиум утырышында балаларның җәйге ялын оештыру мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның балалар сәламәтләндерү лагерьлары инфраструктурасы объектларын заманчалаштыру буенча тәҗрибәсе белән уртаклашты. Органы государственной власти предусмотрели на этот год ряд мер, и в том числе финансовое подкрепление в виде миллиарда с лишним рублей на то, чтобы отремонтировать детские оздоровительные лагеря, обратив особое внимание не только на инженерные коммуникации, но и их ограждение, охрану территорий, установку мер поддержки и предотвращение возможных там каких-то инцидентов. Закон чыгаручылар советы трибунасынан Фәрит Мөхәммәтшин президиум һәм федераль хөкүмәт әгъзаларына мөрәҗәгать итте. Айрым алганда, мөмкинлекләре чикләнгән балаларны комплекслы тернәкләндерү системасын формалаштыру буенча ярдәмче программаны финанслау өлкәсендә төбәкләргә ярдәм итү мөмкинлеген карауны тәкъдим итте. Бу тәкъдим хупланды. Закон чыгаручылар советының халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча комиссиясендә парламентарийлар Россия субъектларының халыкара тышкы икътисади багланышлары һәм чик буе хезмәттәшлеге мәсьәләләре буенча фикер алышты. Россия закон чыгаручылар советы утырышында төп мәсьәлә булып, ил субъектларында тышкы санкция басымы шартларында икътисад үсешен тәэмин итү буенча планны гамәлгә ашыру, шулай ук төбәкләрнең финанс тутырыклылыгын тәэмин итү чаралары каралды. Утырышны Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко һәм Дәүләт думасы рәисе Вячеслав Володин үткәрде. Россия парламентаризмы көнендә халык вәкилләре белән Россия президенты Владимир Путин очрашты. 26 апрельдә республикада туган тел көне билгеләп үтелде. Ул гадәттәгечә бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көнендә уза. Татарстан президенты, дәүләт киңәшчесе һәм иҗат интеллигенциясе вәкилләре Казанда шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салды. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бу көнне Санкт-Петербургта Тукай һәйкәле янындагы чарада катнашты. Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил офисында Мәрхәмәт Милосердие депутатлар берләшмәсе активистлары хатын-кыз игътибары дигән чираттагы кайнар линияны үткәрде. Татарстанлылардан килгән шалтыратулар балаларны яшәү урыны буенча балалар бакчаларында урыннар белән тәэмин итү, хатын-кызларга өстәмә ярдәм чаралары, алиментлар түләтү, ташламалы ипотека алу мәсьәләләре белән бәйле иде. Бик күп сораулар балалар бакчалары буенча, хатын-кызлар өйдә утыра, балалар бакчаларына урнашыр өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк, нинди чиратка басырга кирәк, нишләргә кирәк, шушы сорауларга җавап бирдек. Аннары хатын-кызлар екле булганда, декретка чыкканда нинди документларны җыярга кирәк, ул документлар белән кая мөрәҗәгать итәргә, аны кем эшләргә тиеш, эшкә урнашып, эш урыны эшләргә тиешме, хатын-кыз үзе ниндидер мәсьәләләрне хәл итәргә тиешме, шушы мәсьәләләргә дә игътибар иттек. Иҗтимагый палата рәисе Татарстан парламентарии алдында гражданлык җәмгыяте институтларының торышы һәм үсеше турындагы докладны ел сайын ясый. Зилә Вәлиева искәртеп үткәнчә, республиканың иҗтимагый палатасы җәмгыять һәм хөкүмәтнең нәтиҗәле хезмәттәшлеген үстерүнең ышанычлы коралы булып тора. Основными направлениями в деятельности общественной палаты стали обеспечение общественного контроля, выполнение стратегических национальных программ. Также прошлый год был годом знаковых электоральных процедур крупных, таких как выборы в Государственную Думу и муниципальные представительные органы, всероссийская перепись населения. Новыми импульсами для гражданской активности в республике безусловно, стали и комплексные мероприятия в рамках Года родных языков, народного единства. Ну и была еще отмечена скромная дата 15-летия Общественной палаты республики. Палата җитәкчесе сүзләренә караганда, гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләү традицион рәвештә нәтиҗәле булган. 1000 артык мөрәҗәгать кергән. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге финанс пирамидаларын юкка чыгаруга бәйле. Шулай ук үтенечләргә конкрет җавап бирмәүче башкарма һәм муниципаль хөкүмәт органнарына шикаятьләр арткан.
Тагын 5 көннән Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы билгеләп үтелә. Җиңү көне алдыннан парламент корпусы бик актив эшли. Мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе «У войны не женское лицо». Татарстан яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте. Тылда яшьләрнең хезмәт батырлыгы республика видеороликлар конкурсына йомгак ясады. Казан дары заводы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгына багышланган митинг үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.